Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Яс үзенең законлы хукукларына кереште. Акышкы балык тутарга яратучылар һаман да бузга чыга. Гимс балыкчыларны куркыныч турында кисәтә. Чаллыда Мәскәү проспектының дәвамын төзү туктатылмый. Төзелеш эшләрен кайсы вакытка тәмамларга планлаштыралар. Пычрак су чәчрәтүләреннән куркабыз. Җәяүлеләр безнең төшерү төркеменә шулай дип белдерде. Аларның сүзләренчә, ишек алды юлларында һәм йорт яннарындагы юлларда кар һәм яңгыр сулары җыела. Узып киткәндә барлык автомобильчеләрдә машина тизлеген киметми. Шул ук вакытта Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев шәһәр яңгыр канализацияләре белән 70%-ка тәэмин ителмәгән дип хәбәр итте. Бу күләвек бистәсенең 1873 йорты ишек алдында барлыкка килгән. Аның астында җир тигез түгел, юл чокыр-чакырлы. Шуңа да автомобильчеләр үз тимер атларын зыян салудан курка, җәяүлеләргә пычрак су белән кыйыну ихтималы зур. Но автолюбители, водители, да, могут обрызгать с ног до головы. Они же не разбираются, съездят с большой скоростью. 20 лет живу в этом дворе. Каждый этот метр у нас этот ямы. 20 лет живу, никакого ремонта на дворе не было. Первой скорости ездим, больше никак. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә, зур сулыклар җыелмасы өчен яңгыр канализацияләре кирәк. Ләкин бу проблема бистәсендә яшәүчеләрне генә борчымый. Яңа шәһәрдә дә шундый ук хәл, аеруча да зур күләвекләр ишек алларында һәм йорт яны юлларында җыела ди җәяүлеләр. Когда солнышко было, сразу так сильно-сильно растаяло и уж много было. Но вот в данный момент неудобно, так как нет вот здесь тропинки, тротуара. Шәһәр хакимиятендә Чаллыда яңгыр канализацияләре белән проблема барлыгын әйттеләр. К сожалению, порядка 70% территории города нету ливневой канализации. При строительстве города и автомобильного завода не хватило, видимо, ресурсов и эту часть, большую часть построить. Шулай да бу мәсьәлә хәл ителәчәк. Мәләкәс аръягында локаль чистарту корылмалары төзелгән. Яңгыр канализацияләре булган урыннарда аларны чистарту эшләре үткәрелгән. Дождеприемники очищены, принимают талую воду. В местах, где ливневая канализация отсутствует, работы по откачке скапливаемых талых вод выполняются специализированной техникой предприятия автомобильных дорог. Илья Зуев хәбәр иткәнчә, кар өрүне тизләтү өчен ишек алларын җыштыручылар карны тарату эшләрен алып бара. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яс үзенең законлы хукукларына кереште, ә кышкы балык тутарга яратучылар һаман да бузга чыга. Аларның җылы һава торышына һәм бозның өрүенә исләре китми. Бәхеткә быел әлеге сулыкларда бәхетсезлек очраклары теркәлмәде. Ләкин бу тынычланыр өчен сәбәп түгел ди коткаручылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Какая с берегу? Удочка. Вильгайсин кышкы балык тоту белән инде 30 елдан артык шөгыльләнә. Ул Камадан ерак яшәми һәм балык тотарга еш кына монда чыга. Һава торышы үзгәрә башлагач та 2-3 атналар инде бузга чыкмый, балыкны яр буенда гына тота. Гомер барыннан да кадерлерәк ди ул. А вон, смотрите, какой это цвет этого льда. Если, короче, он, как бы светлее, то это можно провалиться. Боз язын айыручы да мәкерле, эре башлаган урыннар, чыкырлы чатнаган урыннар ни генә юк. Боз юкарак булган сайын суга бату куркынычы зур булып калу гына түгел, штраф алу мөмкинлеге дә бар. 7 сантиметрдан кимрәк калынлыктагы бозга чыккан өчен 1500 сумнан 2000 сумга кадәр штраф яный. Очень убедительно мы просим, чтобы не выходили на лед и рыбаки не рыбачили. Это очень опасно. Имеются у нас даже открытые участки воды сейчас на реке Меликеска. Коткаручылар язгы каникуллар алдыннан игътибарны балаларга юнәлтергә чакыра. Аларны бузга чыгарга һәм сулыклар янында караучысыз калдырга ярамый. Кече көймәләр буенча дәүләт инспекциясе вәкилләре рейдларны дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда Мәскәү проспектының дәвамын төзү туктатылмый. Бу шәһәрнең иске һәм яңа өлешләрен тоташтырачак 3нче транспорт магистрале булачак. Әлеге объектның бәясе 1,5 миллиард сумга якын тәшкил итә.
Түзелеш эшләрен кайсы вакытка тәмамларга планлаштыралар? Тулырак безнең сюжетта. Мәскәү проспектының дәвамын 1984 елда ук ясарга планлаштыралар. Әмма идеяны тормышка ашыруга 40 ел вакыт үткән. Беренче контракт буенча эшләр тәмамланган диярлек. Төзелешнең әлеге этабында терәкләр монтажлана. Киләсе атнадан беренче баганаларны урнаштыра башлаячаклар. 6 опор. На текущий момент все опоры, стойки смонтированы. Приступили к монтажу ригелей. Булачак күпер 5 пролетлы булачак һәм Чаллы елгасы аша үтәчәк. Юл өлеше 4 полосалы, һәр якка 2 полоса. Объектның озынлыгы 100 метрдан артык, ә киңлеге 30 метр тәшкил итәчәк. Все средства регулирования движения должны быть. Знаки посмотреть. Наил Мәхтиев төзүчеләргә эшне сыйфатлы һәм вакытында башкаруны сорап мөрәҗәгать итте. Никаких форс-мажорных обстоятельств нет. Но для того, чтобы сомневаться в сроках выполнения данных работ. Одним словом, хорошее продолжение истории, которую начинали первостроители города Набережные Челны. Мәскәү проспектының дәвамы буенча хәрәкәтне 2023 елның августында яңа уку елы башына җибәрергә планлаштыралар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йолдызлар гына түгел, соннар бергә туры килгән икән. 23.03.2023 датасында Чаллыда 51 пар никахлашты. Тантаналар сарайында бүген чын шау-шу күзәтелде. Яңа өйләнешкән парлар белән Лилия Гатина аралашты. Бу парлар төзелеш клиентендә танышкан ул вакытта Василий 4нче курста, Альбина 2нче курста укыган. Бер вакыт кыз егеттән ярдәм сорап аңа сызымнар эшләүне сорый. Василий баш тарта алмый, шул вакыттан бирле пар бер-берсенә 1 минутка да аерылмый. Мы выбрали эту дату, потому что моей супруге понравилась эта дата, мне тоже, и было принято решение выбрать все-таки ее. Мне кажется, что все равно какая-то магия-то существует, что такая дата красивая, значит, и жизнь у нас будет сладкая, что все у нас будет хорошо. Әмма ата-аналарның соннар тылсымы буенча фикерләре төрле. Дата вообще, конечно, шикарная. Надеюсь, что вот все-таки они в эту дату донесут до конца жизни. Ну, даты, цифры, это все, у нас вся жизнь в цифрах, в математиках, поэтому дай бог, что крепкая семья была и дети здоровые, красивые. Ну, а мы поддержим, чем можем. Мы как-то в магию не верим, они просто любят друг друга, и поэтому их решение было совместное, как говорится, и это может правильно, значит. Бүген ЗАГСта бәйрәм шау-шуы. 2023 елның 23 мартында 51 пар мөнәсәбәтләрен законлаштырды. Сегодня, 23 марта 2023 года, в городе Набережные Челны, Республики Татарстан, ваш брак зарегистрирован. Объявляю вас законными мужем и женой. 2023 елда туй өчен бик күп матур соннар бар. Хәзер чиратта яңа популяр дата 23.06.2023. Көзгеле даталардан тыш шулай ук сон һәм ай туры килгән көннәр дә бар. Мәсәлән, 07.07.2023 яки 10.10.2023. Бу көннәрдә дә ЗАГСта гашыйклар агымын көтәләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ураза тутучылар игътибарына. Иртәгә 24 март Рамазан аеның 2нче көне. Сәхәр ашау 3 сәгать 15 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты ахшам намазына 17 сәгать 51 минутка туры килә. Рамазан ае изге ай. Аллаһы Тәгалә бу айда җәннәт ишекләрен ача, җәһәннәм ишекләрен яба һәм шайтаннарны богаулый дигән пәйгамбәребез. Шуңа күрә мөмкинлекне кулдан ычкындырмыйк. Бу айда яхшы гамәлләр кылыйк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезгә белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Колбаса краковская 400 грамм 169,90. Пельмени домашние 229,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам. 2 апреля 2023 года состоится общее отчетное собрание СНТ «Черемушки» в 10 часов утра в ДК «КамАЗа».